дәресләре утырту айлыгы асыла. Бұл айлыкта сентябрь, октябрь айында төрле агаслар, куактар утырту өчен укучылар да, студентлар да, гомумән һәрбер кеше, балалар һәм авылдан кеше бұл эштә катнаша. Бигрәк тә бына балаларды, яшьләрде агас үстерү, куактарды утырту, уны экологик яктан табигатьне хаклау дигән мәсьәләгә бәйләнешле итеп, уларды табигатькә хукланып карау, агасларды утыртып, уны һуңнан үстерүе бер әһәмиятле, бер зур мәсьәлә булып тора. Бу мәсьәләне сизү өчен ошо айлыкта агасларды һәм куактарды укучылар менән экологик дәресләрендә, ботаника дәресләрендә ошоның менән укучылар менән шөгыльләнәбез. Менә бында тупрак һанабыз, тирес һанабыз, чөнки был ергә һәрвакыт агас утыртканда ашламалы ер һалырга кирәк. Шуның өчен ашламалар кушып, әгәр дә агаслар утыртсак, улар әлбәттә матуррак булып үсәчәк. Тиресте булгатып та, булай да өстәп утыртсак та була. Хәзер шулай басып тотабыз да төрле ягына. Хәзер тартын кырабыз, чөнки монда бушлык калырга тиеш түгел. Тамырлар арасында бушлык калмасын өчен аны тартып шулай әзрәк элкетеңкерәп тартабыз да. Шуннан соң өстенә он салып мульча яһайбыз, чөнки һәрбер агасты утырткач, әгәр дә мульча менән япсак, уның унда корылык та булмай, һәм төрле ерткычтар да беркем дә бунда якын килә алмай.